Әлек бик ката шула чыгып киләсездән Сәлим. Сәлимне өйләндердек бит. Ничек инде? Шулай ашуны чыгарды да bir көнне Айгөл белән интернетка объявление бирдек. Дус егете безгә хатын эзлибез дип. 41 хатын-кыз хат язган. Шуаш кызы үзе килгән авылга. Килгән кешене куып кайтарып булмый дип, әниләре Шуаш кызын өйгә кайтып киткәннәр. Ишкәнсең икән ишәк шумарын. Ни булган ди Шуаш кызына? Шуашлар алар квасны бик тәмле ясый. Менә bir көнне мин районга барган идем. Иптәш егетем Саматны чыраттым. Эй, күрсәң баралар малай хатыны белән. Кулыннан да ычкындырмый хатынын. Мен әйтәм, ай, кеше арасында күренә беләсез, инде кулыннан да ычкындырмыйсың хатыныңны дигәч, кулыннан ычкындырсам базарга кача ди. Соң Ленар инде. Беләсеңме, безнең баш бухгалтер быел кая бара жал итәргә? Соң миңа нәрсәгә соң ул? Тыңлап тор. Беләсеңме, кая бара баш бухгалтер безнең быел жал итәргә? Бүген кибеттә сөйләп торды. Менә мужик белән уйлашкан икта, әллә ни армадык ахыры, быел бер каяда бар, без жал итәргә ди. Җитте инде. Егетләр! Сәлам. Ничек эшләр пешәме? Ишек әби әзер. Бабай ничек анда? Бабай да әзер. Кайчан тишләштырабыз соң? Озакка сузмаска кирәк. Җомга көн, изге көн, шул көнне тәвәккәллек. Килештек! Ne hal kursa? Seni күргәч битте хәл. Күптән күренгән юк я, авырдыңмы әллә? Сине сөендереп авыртып жатырга вакытым юк әле. Әйтмә алай, авыру аяк астында ул. Затсыз нәрсәләр сөйләп тората була тагын. Менә сагынырсың әле мине. Ызгышара кешеңдә булмас. Ичмасам, каян килгән кандидат. Кем белән ызаннан нары бүлерсәң? Менә күрерсең әле. Минем шикеллек югалар инде хәзер, биттеләр. Бер җүнле сүзең юк. Менә җүнле сүз булмаса да ызгышара кешең булмагачлан, әнә тавыкларың тагын миндә ашап киттеләр бөтен бакчадагы әйберләрне. Әстәгъфирулла. Әне кем нәрсә сөйләп торатың? Бакчадагы бөтен үсемлекләрне ашадылар да күкәне синдә салалар. Кит моннан. Бу кадәр кеше була алмасын. Кит, сүзем юк. Шуңа тишеп. Сагыныр әле күршеләр бигез. Менә хәзер бер яшь килен алып кайткачтан яшь әбине әле вспомнит мине. Бабайка, әйдә тизрәк ашыгыйк, соңга калабыз, безне көтәләр. Ай Алинар, атларны җиктеңме? Атлар белән барабыз. Районга хәле ат җигеп барабыз менә. Бөтен авыл күрсен минем яшь килен алып кайтканымны. Нәрсә сөйләшәсең инде, бабай, біз бит ат белән иртәгә дә барып җитә алмыйбыз. Ату барым бер каяда. Күлмәгемдә пишрап. Юк инде, бабай, күлмәгеңдә бик матур, әйдә инде тизрәк. Ашыгабыз бит инде. Жарар, хәзер хушбуйлар сибәм дә җыенып барырбыз. Атлар ничек анда? Юк, машина белән барабыз районга хәле. Авылга кайтып җиткәч, авыл башыннан ат җигеп, өйгә хәле ат белән кайтырсыз. Алай да романтична. Әйдә, бабай, ашыгыйк, безне көтәләр. Киттек, әйдә, Линар. Әйдәгез. Әйдә, бабай, әйдә. Бөтен җирен бик килешле, ту күстимәсен. Әйдә, бабай, әйдә. Киттек. Аллага шөкер. Кайсы күлмәгемне кием микән? Әллә менә бу тимәхәсен кием микән? Бигрәк кара кышкыллы бу. Похоронга бармыйм ләбаса. Кимим. Юк, кимим.
Бигер куракыш кылдым. Менә бу күлмәгемне киемәм. Менә бу күлмәгемне киемәм. Менә бу күлмәгем. Бармыйм. Ялам. Кемне исемле икән ул? Образованы диләр. Күршегә үч итеп барам әле. Кермим дип тора тагын. Көтмим. Кермә. Бик кирәгең бар. Сагынырсың әле. Менә мин булырмын. Но син керә алмассың. Масайып жүргән була тагын. Әбекәй, син әзерме? Син әзерме, әбекәй? Күптән әзер инде улым. Әзерме? Әйе, күлмәгем матурмы улым? Ой, бик Килешлеме? матур, бик килешле. Жаулыгым ничек соң? Күлмәгемә килешеп торамы? Матур, бик килешле. Зәр. Өстенә алыйм микән? Кирәкмәс, әбекәй, машинада жылы бит. Мин бармыйм. Ничек инде бармыйсың, әбей? Ялам. Эй, алырлык акчаң булса җыеп куй. Әйдә киттек, бабай янда безне көтеп тора. Көтәмени? Әйе, көтеп тора. Алайса китте улым. Пакетны тот әле ул. Менә жаулыгымны тыгыйм әле. Тукта улым, тукта. Жаулыгымны жабыйм әле. Әйдә. Әйдә кызым, килеп җиттек. Allah'a şükür babay. Allah'a şükür kilip şittik. Endiken para intimatır şükür. Babay. Ben evet senin intimatır şeylerdekine şüktemiz he. Şuşunda kıtayındı. Seni şıkkır engel. Estağfurullah. Erkeğim. Şeytandır bu. Kim? Benim kurşun. Син нишләп утырасың монда? Каян килдең? Тагы минем белән узышыргамы? Күкәй бүлешергәме? Тавыкларыбызнымы? Һәр синең җанга түгел инде. Бабай, хәзер барсын да аңлатабыз. Утырыгыз әле әйдәгез. Әйе, әбекәй, бабайкай, тыныч кына утырыгыз әле. Хәзер без сезгә барсын да аңлатабыз. Энди минем арттан килеп җиткән бит, Аллаһ Тәгалә бар ул. Менә килдем әле матур күлмәкләремне киеп, үземне күрсәтергә. Син икәнен белсәмме, биллаһи килмис идем. Үземне кишелеккә калдырып җирем бит, Babakay, әбекәй, тынычланыгыз әле. Без бик борчылдык. Авыл яшьләре белән бик борчылдык сезнең өчен. Менә үпкәләшеп йөрүегезгә, дуслаштырасыбыз килде. Сез дөрес эшләдегез, балалар. Бик дөрес эшләдегез. Күптән кирәк инде, күптән. Уят. Нәрсәсе уят инде, әбекәй? Рәхәтләнеп, шушындый матур җирләрдә утырып, әле районда күрсәтеп килербез. Шуннан дуслашырсыз да. Кара син мондагы матурлыкны. Кара әле бүтән дөньяны. Әле монда ашарга да можно заказ итәргәдер. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Һаман акча кайгысын кайгырта бит, Кайткач никах укытырбыз, Алла буйырса. Никах? Ие. Соң әби үзең әйттең бит. Ялгыз тормыш кыен дип. Менә күрше бабай белән тормыш кырып җибәрсез дә, кавышып яшәп карарсыз. Үлгән артыннан үлеп булмый инде ул әбекәй. Ну күрше, ризамы миңа кияүгә чыгырга? Әбекәй. Бергә яшәрбез. Кулларымда гына тотып йөрермен. Ризалаш инде.
Бик шитен бит ул. Картлык, үзең генә тору. Ризалаш инде, бабай бит сине хөрмәтләп уч төбендә генә йөртәчәк. Кит анан, өйемә кайта. Утыр әле күрше. Авылдан да нинди эшең бар? Бүтән авылдашлар монда. Безнең өчен килделәр. Әби, бабай, балашаға булмагыз инде. Әйе. Мунда белән дә сөйләшеп куелган, өстәлләрне дә әзерләп куелган. Әзерләделәр. Ризалаш инде, әби. Ярар. Ялгызлыктан качып булмый инде, балалар. Картлык, шатлык түгел ул. Шулай булмаса, мен монда гына хәзер утырып, рәхәтләнеп сөйләшеп, никахларны укытып бергә яшәрбез. Мин сине кулларымдан атып җөрермен.